Assalamu alaykum dostlar. Узган атаны билгеләгән төп яңалыкларны беләсегез киләме? Килә. Карыйбыз. Киттек. КХТның элекке җитәкчесенә карата хөкем карары чыгарылды. Экс-ректор Герман Дьяконовны зур күләмдә ришвәт алуда гаепле дип табып, аны 7 ел ярымга кадәр ирегеннән мәхрүм итеп, гомум режимлы колониягә билгеләделәр. КХТ проректоры Илдар Абдуллин да шундый ук срок алды. Бу эштә башка фигурантларга нибары шортлы срок билгеләделәр. Тикшерү версиясе буенча Дьяконов берничә хезмәткәре белән Газпром һәм сәнәгать министрлыгы контрактларында 64 миллион сум акча урлаган. Көниту хезмәткәрләре армия броню өчен полимер компонентлар уйлап табарга тиеш була. Әмма бу эшләрен башкармыйча, әле хезмәтләренә бәяне дә арттырып куя. Американың хәрбиләре тыныч йоклый ала. Без яңа бронюны ясый алмадык әле. Казанда сон каршында хатын-кызлар өчен парковка ясалды. Аның төп аермасы зурлыгы һәм төсе, ал төстәге сызымнар төшерелгән анда. Гадәттә бер машина өчен парковка урыны 2 метр ярым. Ә менә бу хатын-кызларга исәпләнгән парковка киңлеге 4 метр ярымга якын. Дөрес, әлеге парковканың да гомере озын булмады. Берничә көн генә эшләп кала алды ул. Интернетта исә әлеге яңалыкны зурлап сөйләделәр, әтсумны сексизмда гаепләп чыктылар. ЮХИДИ идарәсе дә читтә калмады. Парковканың гос таләпләренә туры килмәвен, шуңа да башка төскә буярга кирәклеген әйтте алар. Шул ук вакытта ЮХИДИдә әлеге карарларын мәгълүмат чаралары да һәм интернетта кубарылган ауга белән бәйле түгеллеген аңлаттылар. Ярый, ә без эшнең асылын беләбез бит инде. Таиф оешмасының Түбән Кама шәһәр советын кулга алырга теләве белән бәйле гауга тиз арада куралды. Дөрес, берничә мөһим очрашу үткәрелде анысы. Аларның берсе Татарстан Республикасы президенты аппаратында узды, икенчесе Түбән Камада мэр Медшин, Таиф директорлар советы рәисе Альберт Шихабетдинов һәм аның улы компанияның генераль директоры Руслан Шихабетдинов катнашында үтте. Яклар бер-берсенә гозурларын җиткереп, какшап киткән дуслыкны ныгытырга карар кылды. Таләпләргә килгәндә таифчыларның бер өлешен сайлаулардан алырга, ә шәһәр советында компания вәкилләре өчен квоталарны арттырырга тиеш булачаклар. Шул рәвешле Камадагы бәхәс тулысынча хәл ителгән дип атап була микән? Республикада узган атнада булган төп кадр билгеләнеше Мәдинә Тимирҗанованың Татарстан Республикасы Милли китапханәсенә җитәкче итеп куелуы булды. Китапханә шушы арада НКЦ Казан бинасында күп функцияле мәдәни үзәк форматында ачылырга тиеш. Масса күләм мәгълүмат чаралары Тимирҗанованың әлеге эш белән озак шөгыльләнәчәгенә шик белдереп, аның җитәкчелеге 2-3 ел гына дәвам итәчәк дигән фаразларын да җиткерә. Тик иң мөһиме, хәзер бит аңа татар интеллигенциясе белән элемтәләрне җойларга кирәк булачак. Ә менә соңгылары билгеле бер сәбәпләр аркасында аны кабул итә алмый дисәк тә була. Беренче адым инде ясалды. Аның урынбасары булып, бөтен дөнья татар яшьләре форумының элеккеге җитәкчесе Тәбриз Ерруллин билгеләнде. Ул исә соңгы бер ел дәвамында читкә этәрелеп торган иде. Быел 30 августны ничек билгеләячәкбез? Менә шул турыда билгеле булды. Коронавируска да карамастан җитәкчеләр быел да бәйрәмне зурлап үткәрмәкче. Александр Славковскийның Казан көзе Дәүләт симфоник оркестры катнашындагы традицион фестивале Игенчеләр сараеннан Чашага күчерелә. Белгечләр сөйләвенә караганда, Чаша акустика ягыннан караганда классик музыка концерты өчен бердә килешә торган урын түгел. Күп саны тамашачыларны җыячак тагын бер мәйданчык Кремль яр буе билгеләнгән. Анда Сергей Безруков һәм Валерий Сюткинны каршы алырга әзерләнәләр. Ә менә Кремльнең үзендә соңгы 2 елда кебек Таткультфест чарасы узачак. Татарстан Республикасы Диния нәзарәтенең аппарат җитәкчесе Фәрит Вәлиев вазифасыннан китә. Бизнес онлайн мәгълүматларына караганда, аңа башта отпускка гариза язуын сораганнар, соңыннан эшеннән азат итәчәкләрен әйткәннәр. Тик бу турыда Вәлиевка мөфтиятның бухгалтериясеннән хәбәр иткәннәр. Камил Самигуллин үзе дә башкалар да аның белән бу турыда сөйләшмәгәннәр. Вәлиев әлеге вазифасына 2019 елның июлендә үк билгеләнгән иде. Шунысы кызык, Камил хәзрәт бу урынга килгән кешеләр белән артык килешә алмый. Вәлиев Самигуллин Татарстан Республикасының мөфтие булып билгеләнгәннән соң 2011 елдан бирле эшеннән алынган 5-нче җитәкче булачак. Алтын антилопа, мэрлар, район җитәкчеләре һәм депутатлар ишеген ачып керде. Муниципаль берәмлекләрнең җитәкчеләре, аларның урынбасарлары, депутатларның һәм җирле үз идарә органнарына сайланган әгъзаларның хезмәт хаклары 3% артачак. Акчалар бу елның 1 октябреннән арта. Авыл җирлекләрендә эшләүче кеше төркем белгечләренә дә окладларны 1,3 тапкырга арттыру вәгъдә ителгән. Шулай ук бюджет өлкәсендәге кайбер оешмаларның эшчеләрен дә акчаларын арттыру белән сөендерәчәкләр. Анысы 1,3 тапкырга гына булмаса ярар иде. Менә шундыйрак яңалыклар булды бу атнада. Ә без сезнең белән әлегә саубуллашып торабыз. Сау булыгыз.